Республика хуҗалыкларында терлекләрне кышлату башланды. Әбуа районының Авангард агрофирмасында яңа сөт комплексы ачылды. Ул 800 баш сыйырга исәпләнгән. Чехиядан тукымлы мул сөт бирүче маллар кайтарылды. Яңа комплекста эш шартлары һәм терлекчеләрнең кышлатуга билгеләгән бурычлары турында киләсе репортажда. Голштин токымлы таналар әле яңа урынга ирешеп кенә килә. Заманча җиһазландырылган комплекста мул сөт алу өчен барлык мөмкинлекләр дә җитәрлек, ә өметләре зурдан. Токымлы сыерлар елына 10 000 литрдан да күбрәк сөт бирергә сәләтле. Заложено достаточное количество кормов. Терлекләргә җитәрлек күләмдә азык запасын силос, печән, синаж әзерләп куйдык. Маллар үзенчәлекле бай рацион белән тукландырыла. Сөтчелек комплексы барлыгы 1200 баш терлеккә исәпләнгән. Ул узган елның җәендә төзелә башлаган иде. Бер бинасы эшли башлады инде. Чират икенчесенә. Декабрь месяце тоже ожидаем это завоз нетели. Декабрь айында Чехиядан тагын таналар кайтарабыз. 400 баш мал кайтырга тиеш. Барлыгы 800 тана була. Авангард агрофирмасында зур дуңгызчылык комплексы да уңышлы гына эшләп килә. Фанис Мөхәммәтов, Илсияр Гаязова, Илнур Кадиров, Татарстан яңалыклары, Буа районы.